إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allah'ın rahmeti bilen nihayet әлеге büyük hizmetke de bizning şiratımız җитте, alhamdulillah. Ул да булса мәшһүр булган Җәбраил хадисенең шархы белән танышып китербез, таныша башларбыз сезнең белән. Бу зур хезмәт һәм Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, Аллаһ Тәгалә безгә җиңеллек бирсен дип, вакытта бәрәкәт бирсен һәм шушы хезмәт белән танышып чыгарга насыйп итсен. Алхамдулилlah, рәхмәте белән әлеге хезмәтнең китап форматында да бар бу, алхамдулилlah. Менә шушы китаптан укырбыз, шу китап белән сезне таныштырырбыз иншааллах. Узун сүзнең кыскасы, әйдәгез хәзер мукаддимага кереш сүзгә керешәбез һәм хезмәтебез белән танышуыбызны башлыйбыз. Кереш сүз мукаддима. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Якынча ничек тәрҗемә ителде? Рәхмәт иясе һәм рәхимле булган Аллаһ исеме белән башлыйм дип. Кулыгызга алган әлеге китап мөселманнарга Җәбраил хадисе буларак таныш булган бөек, мәшһүр хадискә шәрих аңлатма булып тора. Бу хезмәтнең авторы зур галимнәребезнең берсе булган Мухаммад бин Салих аль-Усаймин, Аллаһ аңа карата рәхимле булсын. Амин. Хөрмәтле шейх бу хадисне шәкертләре белән Имам ан-Нававиның Риядус-Салихин китабындагы хадисләр белән танышу мәҗлесендә шәрих кыла. Риядус-Салихин бу изгеләр бакчасы. Урысчасы Сады праведных дигән хадисләр җыентыгы бар бит, менә шушы хезмәт. Риядус-Салихин ул сөннәт китабы. Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям хадисләре тупланган китап. Шейх Усаймин бу сөннәт китабына шәрих кылып, мәчеттә дәресләр уздырган. Шушы һәм башка дәресләрен магнитофон тасмасына язып барганнар. Күпмедер вакыт узгач, шейхның укучылары аудио тасмаларда җыелган дәресләрне язмача вариантка, кагаз битенә күчерү теләге барлыгын әйтәләр һәм бу эшнең бик тә мөһимлеген аңлаталар. Шейхка бу тәкъдим хуш килә, һәм ул үзенең рөхсәтен бирә. Шулай итеп, магнитофон тасмасында булган дәресләр кагаз битенә күчерелә башлый. Соңыннан Шейх Усаймин бу язмалар белән таныша, тикшереп чыга. Аллаһның рәхмәте белән бүгенге көндә Шейх Мухаммад бин Салих аль-Усаймин шәрих кылган Риядус-Салихин хезмәте 6 томлы китапка тупланган. Төрле телләргә тәрҗемә ителә. Әлеге хезмәттән бик күп мөселманнар зур файда ала, гыйлемнәрен арттыра. Кадерле укучы, кайчандыр Ирак Арабстан илендә гади бер мәчеттә магнитофон тасмасына яздырылган дәресне син хәзер үз кулыңа алып, үз телеңдә уку бәхетенә ирештең. Җәбраил хадисе бу бөек хадис. Шушы хадис белән танышып, нәрсә ул ислам, нәрсә ул иман, нәрсә ул ихсан һәм динебез белән бәйле булган башка бик күп сорауларга җавап табабыз, кагыйдәләр белән танышабыз. Галимнәребез юкка гына бу хадисне уммус сунна, ягъни сөннәтнең анасы, сөннәтебезнең асылы дип атамыйлар. Бу хакта китапны уку барышында җентекләп танышырсыз әле, иншааллах. Әлеге хадис бар динебезне дә үз эченә алган. Бу сүзләребез һич тә арттыру түгел. Хадиснең ахырында моның шулай икәнлеген раслап, сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бу кеше сезне динегезгә өйрәтергә дип килгән Җәбраил иде, дип әйтә. Димәк, әгәр дә син үзеңне мөселман дип саныйсың, динеңне өйрәнергә телисең икән, менә шушы хадис белән таныша башла. Без мөселманнар үзебезне әһлүс-сунна вал җамаа дип атыйбыз. Ягъни үзебезне пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям сөннәте буенча яшәүчеләр һәм шушы юлда берләшкәннәр, шул юлдан баручылар дип атарга яратабыз. Шулай дип күкрәк кагабыз. Менә шуннан да теләсә кайсы мөселманга кара. Нинди генә инануда булмасын, нинди генә үзен мөселман дип санаган теләсә кемгә, теләсә инде фиркага кара, нәрсә диләр? Без әһлүс-сунна вал җамаа. Без әһлүс-сунна вал җамаа. Әмма
Ни кызганыч, әйткән сүзләребез хаклыкка туры килми шул. Бу сүзләребез ни бары буш сүзләр генә булып кала. Әгәр дә без үзебезне сөннәт әһелләре, Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям сөннәте буенча яшәүчеләр дип күрсәтергә телибез икән, димәк, без Аллаһ илчесенең саллаллаһу алейхи ва саллям сөннәтен өйрәнергә тиеш булабыз. Менә бу атабагына да шуны күрсәтә, әһле сунна, ягъни сөннәт әһелләре. Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям сөннәте нәрсә соң ул? Ул Аллаһ илчесеннән саллаллаһу алейхи ва саллям тапшырылган хәдисләр. Менә нәрсә ул Пәйгамбәребезнең сөннәте дисәләр, ул Аллаһ илчесеннән тапшырылган хәдисләр. Бары тик хәдисләр белән танышып, аларны өйрәнеп кенә сөннәт белән, ягъни Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям тормышы, аның сүз гамәлләре, гыйбадәтләрне башкару тәртибе, кешеләр белән муамәлә кылу кагыйдәләре һәм динебездән булган башка бик күп хөкемнәр белән таныша алабыз. Бары шулай гына. Бары шулай гына битте китте, бүтән бер нинди дә юл юк. Хакыйкый Пәйгамбәребезнең динен, Пәйгамбәребезнең юлын өйрәнәм дип әйтәсең икән менә. Битте, бары тик син Пәйгамбәребезнең хәдисләре белән танышып кына, Куран инде әлбәттә, Пәйгамбәребезнең хәдисләре белән һәм сахабаларның аңлавынча гына динне аңлый аласың, хакыйкый динне тота аласың. Менә шушы урында үз-үзебезгә сорау бирик әле. Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям хәдисләре белән танышканыбыз бармы соң? Нинди хәдисләр җыентыгын өйрәнгәнебез бар? Динебезне өйрәнгәндә сахих хәдисләргә мөрәҗәгать итәбезме? Гыйбадәтләребездә шул хәдисләргә нигезләнәбезме? Әллә Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям сөннәтен ишеткәч, кайберәүләр шикелле каш җимереп, зур канагатьсезлек кичереп, аны кабул итмичә, харам нәрсәдән кашкан кебек качабызмы? Шундыйлар да бар, субханалла. Пәйгамбәребезнең сүзләре, Пәйгамбәребез менә шулай дип әйтте дигәч, субхананың давлениесе күтәрелә, субханалла. Шуны белегез. Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям хәдисләре Кур'ан кебек үк вахи һәм Кур'аннан бер айырмасы да булмаган дәлил булып исәпләнә. Ягъни Пәйгамбәребезнең хәдисләре дә Кур'ан кебек дәлил. Аллаһ Тәгалә булай дип әйтә. Бу Ан-Ниса сүрәсе 113-нче аятта: "Ва анзалаллаһу алейкал китаба вал хикма." Аллаһ сиңа Кур'ан һәм хикмәт, ягъни сөннәт иңдерде. Имам Аш-Шафиғи рахимахуллаһ булай дип әйткән: Аллаһ Тәгалә китапны искә ала, һәм ул Кур'ан. Аннары хикмәт хакында әйтә. Мин Кур'анны белүчеләрнең хикмәт, ул Аллаһ илчесенең сөннәте дигәннәрен ишеттем дип әйткән. Бу Ар-Рисалә хезмәтендә килә. Хасан бин Атия булай дигән: Җәбраил фәрештә Пәйгамбәргә сөннәт белән иңә, һәм аны Кур'анга өйрәткән кебек сөннәткә дә өйрәтә иде дигән. Ал-Гирбад бин Сария радиллаһу анһу Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям сүзләре хәбәр ителә. Ягъни Ал-Гирбад бин Сариядән. Менә шушы урында әлеге сахаба хакында бер-ике сүз әйтеп китик. Әле менә китапның шулай ук менә без әле һәр уку барышында моны карап китербез. Әлеге китапның өстенлекләреннән шулай ук нинди дә булса сахаба исеме искә алына икән, менә шул сахаба хакында бер-ике сүз булса да монда мәгълүмат бирелеп кителә. Менә Ал-Гирбад бин Сария дип әйттек. Кем соң бу әлеге сахаба? Абу Наҗих Ал-Гирбад бин Сария ас-Сулами. Бу Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям сахабасы. Мөселман өммәтенә Аллаһ илчесенең саллаллаһу алейхи ва саллям сүзләреннән соң сахабаларның күзләренә яшьләр килгән насихатны тапшыручы буларак билгеле. Ягъни шундый хадис бар, менә әлеге хадисны хәзер укыячакбыз без үзегез генә. Анда менә шул Ал-Гирбад бин Сария радиллаһу анһу нәрсәди? Пәйгамбәребез безгә шундый насихат бирде, һәм шушы насихаттан безнең күзләребез яшьләнде ди. Менә шуны күз алдына тотламда. Ул хиҗри исәп белән 75-нче елда вафат була. Аллаһ аннан разый булсын. Амин. Менә ул Пәйгамбәребезнең менә шушы сүзләрен хәбәр итә. Бу үзек хадисны. Дөреслектә, миннән соң арагыздан узак яшәүче
бик күп низах таркаулыклар күрәчәк. Шуңа күрә минем сөннәтемә һәм туры юлдан баручы изге хәлифләрнең сөннәтенә тотыныгыз. Аңа, ягъни сөннәткә урт тешләрегез белән ябышыгыз ди. Әле хадисне Абу Дауд китерә 46:07, Әт-Тирмизи 266 һәм Әт-Тирмизи әле хадисне сахих дип атаган. Менә субханаллах. Машалла, пәйгамбәрбез бит инде үзе исән вакытында әйтеп калдырган. Нәрсә дигән? Миннән соң арагыздан озак яшәүчеләр бик күп низак таркалыклар күрәчәк. Әле бу сахабаларга әйтеп калдыра, субханаллах. 1400 елдан соң безгә хакында нәрсә әйтергә инде? Ярар, низак таркалыклар булачак, менә бар. Нишләргә соң безгә? Я Расулуллах, нәрсә ди? Шуңа күрә минем сөннәтемә һәм туры юлдан баручы изге хәлифләрнең сөннәтенә тотыныгыз ди. Мин һәм сахабаларның, 4 бөек сахабаның аларга урт тешләрегез белән ябышыгыз ди. Ни өчен урт тешләре белән дип әйтелә? Ни өчен менә алдагы тешләр белән түгел? Чөнки без беләбез, әгәр син нәрсәгә дә булса урт тешләрең белән ябышасың икән, сине теге шатыртатып тотынган буласың. Әгәр син алдагы тешләргә нәрсәне дә булса капкан булсаң, кемгәдер әйтсәң, "Мәле әйдә тартып алады бу әйберне" дип, ул чик сразу гына тартада алышлай бит. Алдагы тешләрең белән электергән булсаң. Урт тешләрең белән шатыртатып капкан булсаң, әгәр кеше тартырга тырыша икән, уланы аңа бик авырга туры киләчәк, бәлки әле тартып та чыгара алмас синең авызыңдагы булган шушы нәрсәне. Шуңа күрә дә пәйгамбер әйтә, урт тешләрегез белән ябышыгыз ди. Менә шушы сөннәтемә. Аллаһның элчесе саллаллаһу алейхи ва саллям тагын булай дип әйткән, "Миңа Кур'ан һәм аңа охшаш нәрсәдер бирелде" дигән. Абу Дауд китерә 46-нчы һәм Әс-Силсилә сахиха хезмәтендә дә килә 28-70. Бу һәм моның ише дәлилләрне бик күп китереп булыр иде. Тик без булар белән генә шикләнербез. Фикеребезне җипләп шуны әйтик. Әгәр без үзебезне мөселман дип атыйбыз, Мухаммад Аллаһның илчесе дип шаһадат китерәбез икән, димәк, аның сүз гамәлләрен яшәү рәвешен үзебездә булдырырга тырышырга тиешбез. Бары шул очракта гына чыннан да Мухаммад Аллаһның илчесе дип шаһадат китереп, хакны сөйләгән буласың. Ә инде Мухаммад Аллаһның илчесе дип әйтеп тә, аның сөннәтен өйрәнмәсәң, Пәйгамбәрбез булай дип әйткән, Аллаһ илчесе шулай эшләгән дигән сүзләрне ишеткәч ачуың килеп, йөрәгеңдә зур авырлык хисе сизсәң, ул чагында синең хәлең бик тә кызганыч, бик тә куркыныч. Әйткәнемчә, мондыйлар да бар һәм әз түгел, субханаллах. Кадерле укучылар, кулыгызга алган әлеге китап сезне Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям пак сөннәте белән таныштыра торган хезмәтләрдән. Шушы китапны укып, сөннәттән булган бик күп мәгълүматкә ия булырсыз. Аллаһка, Пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи ва саллям гыйбадәткә булган карашны тагы да камилләштерерсез, сөннәтне өйрәнүнең тәмен тоярсыз дип ышанып калабыз. Шәйх Усаймин рахимахуллаһ аңа карата киң рәхмәтен, Аллаһ аңа карата киң рәхмәтен насыйп итсен. Хакыйкый галимнәргә хас рәвештә һәр сүзенә Кур'аннан һәм сөннәттән дәлил китереп, укучыларга аңлаешлы, гади тел белән мавыктыргыч итеп динебезнең нигезләрен аңлатып бирә. Китап белән танышу барышында сез үзегез дә моңа инанырсыз, иншааллаһ. Китапны укыган сайын суга сусаган кеше йотлыга сусавын баскан кебек, үзегезнең дә хакыйкый гыйлемгә, Кур'ан һәм сөннәт гыйлеменә сусаган булуыгызны аңларсыз. Шушы гыйлем диңгезендә yüзеп, җаныгызга әйтеп аңлата алмаслык зур ләззәт, күңелегезгә тынычлык табарсыз дип ышанабыз. Моның башкача булуы мөмкин түгел. Хак динебезне өйрәнү, сөннәт белән танышу тискәре хисләр уята аламы? Юк, әлбәттә. Кадерле укучы, шушы китап белән танышу барышында сөннәттән булган бик күп мәгълүматкә ия булачак иншаллаһ. Уйлап кына карагыз әле. Шушы бер хадисне шәрихләп китер өчен генә дә Шәйх Усаймин никадәр аят, никадәр хадис китерә, машаллаһ. Әле укучы өчен, ягъни синең өчен хәерлелек моның белән генә шикләнми. Әгәр дә син Пәйгамбәребез, Аллаһның илчесе дигән сүзләрне укыган вакытта салават әйтергә онытмасаң, һәр даим әйтсәң, ул чагында Аллаһта никадәр зур әҗергә ия булачагыңны онытма. Мөселман кешесе Пәйгамбәребезне саллаллаһу алейхи ва саллям телгә алган вакытта һәр вакыт аңа салават әйтергә тиеш. Хадисләрдә хәбәр ителгәнчә, салават әйткән өчен бик күп әҗерләр каралган.
менә хәзер дә менә безнең каршыда утыручылар да, һәм менә бу язманы тыңлаучылар да ишетәсез икән, пәйгамбәребез Аллаһның илчесе дип кычкырып дип үзегез ишетерлек итеп саллаллаһу алейхи ва саллям дип әйтегез һәр вакыт. Менә шундый сорау. Пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи ва саллям кайсы вакытта, нинди мәҗлесләрдә күп итеп салават әйтеп була? Әлбәттә, бары тик аның сөннәтен өйрәнә торган мәҗлесләрдә генә. Җәбраил хадисе белән танышу, ул сөннәт белән танышу мәҗлесе. Сөннәт белән танышканда исә Аллаһ илчесенә саллаллаһу алейхи ва саллям әйтелгән салаватның туктап торганы да юк, әлхәмдүлиллаһ. Сез моңа үзегез дә инанырсыз, иншааллаһ. Менә әле менә шушы керешне генә укытты әле, субханалла, без ничә мәртәбә әйткәнбездер инде саллаллаһу алейхи ва саллям дип. Бер салават өчен Аллаһ Тәгалә сине нишли? 10 тапкыр искә ала, машалла. Шушы хезмәтне шул Риядус Салихин хадисләр җыентыгында, менә әйткәнебезчә, әлеге хезмәт битендә Риядус Салихин дигән хезмәттән алынды дидек. Шулай ук Риядус Салихин хадисләр җыентыгыннан тыш Җәбраил хадисе шәрхи белән бәйле булган тагын 2 хезмәткә нигезләндек. Булар Имам ан-Нававиның 40 хадисе китабына Мухаммад бин Салих аль-Усайминның һәм Салих аль-Шейхның биргән аңлатмалары булды. Шулай итеп, әлеге китапны шушы 2 хезмәттә искә алынган кайбер файдалы мәгълүматлар белән дә тулыландырырга, баетырга тырыштык. Ягъни, хадис белән әйткәндә, әлеге Җәбраил хадисе дигән хезмәттә 3 хезмәт бергә тупланган. Ләкин асылда шул Риядус Салихин Шейх Усайминның шәрхи. Бу менә безгә дә татар теленә тәрҗемә иткәндә дә, әлхәмдүлиллаһ, аудио дәресләргә без тукталдык. Шулай гыйлем истәүче кардәшләребезнең, сазларыбызның аудио дәресләренә, шул аудио дәресләрендә карап, китапның оригиналын да карап, шулай иттереп, иншалла 2 яктан да карап, аламаган нәрсәләр шул аудиога, язмага нигезләнеп, шулай иттереп әзерләнгән хезмәт бу. Шуңа күрә дә менә китапта әйтелә. Аудио дәресләрнең кайбер урыннарында галимнәребезнең сүзләренә нигезләнеп, бик тә файдалы булган искәрмәләр, аңлатмалар биреп кителә. Ул искәрмәләрне шушы китапны укучыга ирештерү файдалы булыр дип уйлайдык. Шулай итеп, сез бу өстәмә мәгълүмат белән китап битенең аст төшермәсеннән таныша алырсыз. Шулай ук әлеге аст төшермәләрдә гыйлем ияләренең сүзләрен китереп, минем тарафтан куелган кайбер искәрмәләр дә урын алды. Хадисләрне тапшырганда автор кайсы да булса сахабаның исемен телгә алган булса, китапны укучы бераз гына булса да динебезнең сөекле сахабалары, Аллаһ алардан разый булсын, менә шушы бөек сахабалар белән таныша алсын дип, аст төшермәдә шул сахаба хакында кыскача гына мәгълүмат куярга тырыштык. Китапның ахырында Аллаһ күпме җиңел әйткән, шуның кадәр бу хезмәтнең авторы, бөек галимебез Мухаммад бин Салих аль-Усайминның кыскача тормыш юлын китердек. Ягъни биографиясе да бар Шейх Усайминның. Югарыда әйтеп узганыбызча, Җәбраил хадисе ул аерым китап түгел, меңәрләгән хадис тупланган җыентыктагы бер хадис кенә. Шул сәбәпле гарәп телендә Җәбраил хадисендә карап кителәчәк темаларның, бүлекләрнең эчтәлеге күрсәтелмәгән. Без исә укучыларга кирәк бүлекләрне эзләп табу уңайлы булсын дип китапның эчтәлеген төзедек. Әмма ул эчтәлек китапта карап кителә торган бар мәгълүматны да яктыртмый. Китапның үзендә исә шәргый сораулар, кагыйдәләр һәм башка бик күп файдалы мәгълүмат яктыртыла. Шуны да әйтеп китү урынлы булыр. Адәм баласы башкарган бар эштә дә билгеле бер хата, кимчелекләр, җитешсезлекләр була. Хата, кимчелекләрдән бары тик Аллаһның китабы гына сакланган. Моның хакында Аллаһ булай дип әйтә: "Валау кана мин инди гайриллаһ лаваҗаду фиһи ихтилафан кафиран." Әгәр дә ул Аллаһтан булмыйча, ягъни менә шушы Куръан, башка берәүдән булса, аларында бик күп каршылыклар табарлар иде ди. Ан-Ниса сурәсе 82-нче аят. Имам һәм хафиз Маъмар бин Рашидтан шундый сүзләр хәбәр ителә. Әгәр китапны 100 мәртәбә тикшерә калсалар да, хәтта ул чагында да аның төгәлсезлекләрдән котылып калуы икеле дигән. Шулай бер вакыт Әл-Кади Абдуррахман Әл-Байсани үзенең китабында киткән кайбер хаталары өчен акланып,
шул кимчелекләрне күрсәткән Имад әл-Асфаханигә хат яза. Ул хатында Әл-Байсани шундый сүзләр китерә. Дөреслектә, минем уйлавымча, бүген китап язган теләсә кайсы кеше, иртәгә һич шиксез, әгәр дә мин шушы үзекне үзгәрткән булсам, яхшырак булыр иде. Әгәр дә мин шуны өстәгән булсам, яхшырак булыр иде. Әгәр дә мин башта моның хакында сөйләгән булсам, яхшырак булыр иде. Әгәр дә мин моның хакында искә алмаган булсам, яхшырак булыр иде, дип әйтәчәк дигән. Һәм бу чыннан да шулай. Әгәр дә укучыбыз бу китапта нинди дә булса хата кимчелекләр очратса, ул хакта хәбәр итеп, безгә дә файда китерсен, Аллаһ аңа хәерлесен насыйп итсен. Арышның бөек Раббысы, юмарт булган Аллаһтан шушы хезмәтне үзенең киң рәхмәте белән кабул итеп алуын, шушы китап аша һәр кемгә файда китерүен сорыйм. Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям, кем кешеләргә шөкер итми, ул Аллаһка шөкер итми дип әйткән. Аллаһ пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям сөннәтен таратуда, бу китапны әзерләүдә үз вакытларын, мал-мөлкәтләрен һәм башка төр ярдәмнәрен сарыф иткән бар кешеләрдән дә разый булсын. Гөнаһларын кичерсен. Вакытларында, мал-мөлкәтләрендә, гаиләләрендә, гыйлемнәрендә бәрәкәт бирсен һәм фирдәүс җәннәтләре белән сөендерсен. Амин. Әлеге китап хиҗри исәп белән 1445 елны Рабиул әүвәл айының 20 көнендә тәмам кылынды. Бу исә милади исәп белән 2023 елның 5 октябрь көненә туры килә дип язылган кереш бүлегендә.